Икәү башлап бергә гомер юлын, Икәү аны бергә узганбыз. Рәхмәт, Ходай, рәхмәт, әти-әни, Әл дә игезәкләр булып туганбыз. Хәерле кич, Казан тамашачысы! Әссәламегаләйкүм! Исәннәрмесез? Уфадан, Башкортостаннан ялкынлы кайнар сәлам! Эх, зур рәхмәт, хөрмәтле тамашачылар! Ашкынып килдек. Мәркәзебез Казанга, Башкортостаннан, Уфа шәһәреннән ялкынлы сәламнәр алып килдек. Үзебезнең җырларыбыз белән, моңнарыбыз белән, гомумән, үзебез белән таныштырырга бүген без сезнең белән, сез безнең белән бүген бергә күңел ачабыз, җырлыйбыз, биибез, тальянда, баянда уйныйбыз. Шуңа күрә башлыйк әле! Концертта үзебез белән таныштырып китербез, безнең иҗат белән таныштырбыз. Гомумән әйткәндә, без игезәкләр. Болай ошаганбызмы бер-беребезгә? Мин кем, Алмазмы, Айдармы? Ничек? Монда Айдар да диләр, Алмаз да диләр. Мин ишеттем буенча, уң яклар Айдар дип кычкыра, сул яклар Алмаз дип кычкыра. Шулаймы? Урталар ничек кычкыра микән? Менә бит дөрес әйтәләр. Алмаз, сине каян белсеннәр инде? Син беренче тапкыр калдың. Кемнәр белми, әйе, мин Алмаз, Айдардан өч сантиметрга озынракмын, биегрәкмен, сизеләме? Ә мин Алмаздан өч килога авырракмын. Менә шулай аерып була. Әйе, күренеп тора инде, кемнең күбрәк ашаганы да, кемнең күбрәк эшләгәне. Мин бит ныграк сикердем, әйме? Нәрсә, теге күбрәк эшлим дисеңмени? Әйе, мин күбрәк эшлим, күбрәк, матуррак. Әй, үзен мактарга ярата инде ул. Ярый, дуслар, без Игезәкләр дип аңлатып киттек. Игезәкләр шоу дип атала безнең концерт программабыз. Игезәкләр җырыннан башлыйк әле. Гомумән, Игезәкләр җыры безнең татар эстрадасында бик юк дисәң дә була, әмма бер җыр бар, сез аны барыгыз да беләсез. Игезәкләр яки Ике малай, Наил Шәймарданов иҗат иткән җыр. Ике малай! Залда игезәкләр бармы? Кул күтәрегез әле. Ох, игезәк кызлар да бар. Гомумән, Казан, ничек кәефләр? Тавыш бирегез әле. Безнеке дә яхшы. Бергәләп җырлыйк. Субханалла, күз тимәсен, бишектә ике малай. Әтисенә, әнисенә, берсе кояш, берсе ай. Бергә. Әтисенә, әнисенә, берсе кояш, берсе ай. Ил күгендә ике лачын булыр бу ике малай. Бер бишектә ике сабый, берсе кояш, берсе ай. Ил күгендә ике лачын булыр бу ике малай. Бер бишектә ике сабый, берсе кояш, берсе ай. Яхшы. Шулай бергәләп җырлыйбыз. Ике шатлык булып туды бер юлы ике малай. Тормыш күгендә балкыган берсе кояш, берсе ай. Тормыш күгендә балкыган берсе кояш. Бергә. Ил күгендә ике лачын булыр бу ике малай. Бер бишектә ике сабый, берсе кояш, берсе ай. Ил күгендә ике лачын булыр бу ике малай. Бер бишектә ике сабый, берсе кояш, берсе ай. Күз ачып йомган арада үсте был ике малай. Берсе матур, берсе батыр, берсе кояш. Берсе матур, берсе батыр, берсе кояш. Бергә! Күгендә ике лачын булыр бу ике малай. Бер бишектә ике сабый, берсе кояш, берсе ай. Ил күгендә ике лачын булыр бу ике малай. Бер бишектә ике сабый, берсе кояш, берсе ай. Ил күгендә ике лачын булыр бу ике малай. Бер бишектә ике сабый, берсе кояш, берсе ай. Бер бишектә ике сабый, берсе кояш, берсе ай. Берсе кояш, берсе ай. Айдар Юнусов, Алмаз Юнусов, Казан! Эх, зур рәхмәт, бергәләшеп җырлап та алдык. Шулай бергәләп җырлап утырыйк. Без инде әйтеп киттекме әле? Үзебез җырлар иҗат итәбез, үзебезнең җырларыбызны бүген алып килдек. Бер 90% программада булган җырлар үзебез иҗат Әй, иткән. үзебез Алмаз да үзе җыр яза, мин дә аерым да җыр язам, икәүләп тә бергә язабыз. Менә шуңа бүген теге җырчылар обычный сүзләрен язып куялар монда. Без бүген костюмга ноталарын язып куйдык. Шпаргалка бу безнең. Әйе, көен белергә. Дуслар, безнең хәзер киләсе үзебез иҗат иткән җырны сезгә бүләк итәсебез килә. Бу җыр инде мәхәббәт турында, агач турында дисәң дә була, шулай бит. Әйе, бу җырны Башкортостанда бик яраттылар. Әле булмаса, дустыбыз Рифат Зарипов та алды да бу җырны бөтен җирдә җырлап йөри. Бер дустыбыз Башкортстанда, Дәүләкән районында бар. Ул инде машинасында да тыңлый бу җырны, телефонында да шул. Булмаса, хатынына, тормыш иптәшенә дә көн дә җырлый. Син минем сөю агачы, җимеше пешәр микән, дип җырлый да җырлый. Ә аның иптәше рус, теге башкортча да, татарча да аңламый вообще. Теге сорагач, а что за песня, хоть как переводится, дип сорагач, теге гади авыл егете бит инде уйлаган-уйлаган да, син минем сөю агачы, ты мое бревно, дип әйтә икән, ди. Менә бит җырны төрлечә аңлап була икән. Әйе, дөрес итеп тәрҗемә итәргә кирәк. Киттек. Син минем сөю агачым. Әйе, син минем сөю агачы, дөрес итеп аңлагыз, ярармы? Сезнең өчен Рифат Зарипов репертуарында еш яңгырый. Әгәр дә кул чапсагыз, тагын биеп карыйбыз. Биеп түгел, сикереп биим инде. Сикереп карыйбыз. Hey! Тормышта була төрлесе, я елмая, я сыный. Биргән ачы сынауларга түзәлерсеңме сынамай. Син минем сөю агачы, җимеше пешәр микән? Юкка гына сине көтеп, гомерем үтәр микән? Син минем сөю агачы, җимеше пешәр микән? Юкка гына сине көтеп, гомерем үтәр микән? Әйдә тагын! Күңелемдә чәчәк аттың, хуш исләреңне сиптең. Аңламадым бер вакытны, син мине ташлап киттең. Син минем сөю агачы, җимеше төшәр микән? Юкка гына сине көтеп, гомерем үтәр микән? Син минем сөю агачы, җимеше төшәр микән? Юкка гына сине көтеп, гомерем үтәр микән? Җырның авторы Айдар Юнусов. Кул чабуыгыз әле күңеле булсын. Рәхмәт. Алмаз Юнусов ярты җырны башкара. Бер тәлгәштә ике чия Кызарып пешәр микән? Синең белән кайчан иркем бергә булырбыз микән? Син минем сөю агачы, җимеше пешәр микән? Юкка гына сине көтеп, гомерем үтәр микән? Син минем сөю агачы, җимеше пешәр микән? Юкка гына сине көтеп, гомерем үтәр микән? Юкка гына сине көтеп, гомерем үтәр микән? Юкка гына сине көтеп, гомерем үтәр микән? Гомерем үтәр микән? Юкка гына сине көтеп, гомерем үтәр микән? Бик зур рәхмәт. Игезәкләрнең шулы бит инде, теге берсе алдан баручы, икенчесе ияреп кенә баручы, берсе бер кеше главный булырга тиеш. Бер кеше главный булырга тиеш. Менә игезәкләр аңлаймы нинди нинди сүз нәрсә турында барганын. Кайсыгыз главный, кайсыгыз старший дип сорасагыз, кайсыгыз лидер дип сорасагыз, ул булса инде мин. Юк, мин. Нишләп син булсын? Дуслар, мин Алмаздан 10 минутка алданрак туганмын. Мин старший, шуңа күрә мин главный булам, шулай бит? Менә әйе диләр. Ашыкмагыз әле, әйе диергә. Монда врачлар бармы? Врачлар булса беләләр. Менә мин үзем бер врач белән сөйләштем. Оказывается, игезәкләрнең беренче туганы старший дип чутланмый икән. Икенче туганы старший дип чутлана. Чөнки ул баштарак развиваться итә дә икән ди эчтә. Әзер булгач, үзенең туганын тибеп чыгара икән ди. Шуңа күрә мин старший дип чутлана. Тукта, тукта. Син мине тибеп чыгарган буламыни? Шулай булып чыга инде. Старший да, старший дигән була. Ярар, бәхәсләшмик әле. Ну, кем старший, ансын хәл итербез. Ну, мин старшийрагын, кем главный икәнен икебез дә главный инде, әйме? Әйе, без инде татар эстрадасында мәхәббәт турында җырлар язабыз. Яшь булганга күрәдер инде. Болай яшь дип әйтерлектер бит инде, әйме? Без үзебезне яшьләр рәтенә кертәбез, болай, болай. Ни? Бу алкышлар, рәхмәт. Сорап китик, ә, ничә яшь бирер идегез безгә? Ничә? Менә миңа 20 диләр, сиңа 25 диләр. Ишеттеңме? Сиңа 30 дип эндәшәләр әнә дигәндә. Юк, минекеләр 20 дип утыралар. Чыннан да ничек соң? Ничә? 50? 18? Яра сорамыйк әле. 18. Рәхмәт, рәхмәт. Ну, ничә яшь дип сорасагыз, әйе, без февраль аенда туганбыз, бик матур шундый табигать, кыш вакытында туганбыз. Әйтмик әле, ни аны әйтергә инде, әйме? 18 булып калсын, 20 булып калса да әйбәт әле, 25 булса да әйбәт әле ул безнең өчен. Шуңа күрә яшәрттегез безне, рәхмәт. Күңелебез шулай яшь булып калсын. Иң мөһиме, күңелләребез дәртле булсын, җыр-моң яратып яшәргә. Инде паспорт буенча ничә яшь бирү, ул инде мөһим түгел. Менә сезнең кебек казанлылар җыр яратып яшик, моң яратып яшик. Рәхмәт бүген безнең белән булганыгыз өчен. Киләсе җыр сезгә багышлана. Яшь калыйк, бергә булыйк. Тагын үзебез иҗат иткән җыр Яшьлек еллары дип атала. Күңелләребез һәрвакытта яшь булсын, яшьлек дәртендә дөрләп янып яшик әле, дуслар. Бер бирелгән гомер кабатланмый, үткәннәргә кайту бар микән? Яшьлекләрне өзелеп сагынсак та, бер сагыну үзе зар икән. Аккан сулар кебек гомер уза, артта кала яшьлек еллары. Барып килер идек бер мизгелгә, юк шул аның кайтыр юллары. Аккан сулар кебек гомер уза, артта кала яшьлек еллары. Барып килер идек бер мизгелгә, юк шул аның кайтыр юллары. Яныбызда дуслар булган чакта куйган өметләрне аклыйбыз. Бу катлаулы тормыш юлларында абынсак та алга атлыйбыз. Аккан сулар кебек гомер уза, артта кала яшьлек еллары. Барып килер идек бер мизгелгә, юк шул аның кайтыр юллары. Аккан сулар кебек гомер уза, артта кала яшьлек еллары. Барып килер идек бер мизгелгә, юк шул аның кайтыр юллары. Ничә генә еллар узып барса, яшьлегебез кала күңелдә. Сәламәтлек, бәхет, саф мәхәббәт балкып торсын тормыш күгендә. Аккан сулар кебек гомер уза, артта кала яшьлек еллары. Барып килер идек бер мизгелгә, юк шул аның кайтыр юллары. Аккан сулар кебек гомер уза, артта кала яшьлек еллары. Барып килер идек бер мизгелгә, юк шул аның кайтыр юллары. Барып килер идек бер мизгелгә, юк шул аның кайтыр юллары. Юк шул аның кайтыр юллары. Зур рәхмәт, казанлылар, зур рәхмәт. Менә инде без бүген тәүге тапкыр үзебезнең беренче концертыбызны куябыз. Сезнең алдыгызда, казанлылар алдында бу инде безнең өчен зур имтихан һәм инде шушы э, адымнарга безгә беренче адымнарыбызны ярдәм итүче шәхесебезне сезнең ян, сезнең янга күрсәтәсебез килә. Менә инде аны Сәхнәгә чакырасы килә, шулай бит? Әйе. Без инде Алмаз белән яшерен батырын түгел, Виталий Агапов продюсерлык үзәгендә һәм үзе безне Татарстанга чыгарды һәм шушы концертны оештырды. Каршы алыгыз, Татарстан халык артисты Виталий Васильевич Агапов! Виталий Васильевич Агапов! Хәерле кич, кадерле дуслар, арулармысыз, туганнар. Бүген шулай җитди сөйләшәм, чөнки бүген безнең Казан шәһәрендә, безнең баш калабызда матур күренеш, матур концерт, безнең татар эстрасы күгендә, әйме, әйтик, менә шушы игезәк җегетләрнең җырлары, игезәк җегетләрнең җырлаулары сезнең күңелләргә хуш булып утырыр дигән уйларым бар. Шуңа күрә каты итеп кул чабыйк әле аларга. Әле аларны Уфага кайтарып җибәрмибез. Килгәч, килгәч инде иртәнгә хәтле җырласыннар да җырласыннар. Шулай бит, әйе? Бик зур рәхмәт, хәдер дуслар. Инде әлбәттә, әлбәттә, чынлап та ишетүегез буенча, минем канат астында бүгенге көндә бергәләп без алар белән иҗат итәбез, әйме. Алар менә шулай халыкка күренеп, ошап, халык аларны ярата, чөнки алар гармунда уйныйлар, җырлыйлар, бииләр. Гомумән алганда, свой парень. Шулай бит, әйе, үзебезнең җегетләр шикелле, гади авыл балалары бу бүгенге көндә дә рәхәтләнеп бергә-бергә алар белән шулай итеп концертларда очрашырга була. Ә инде мин шушы концертка килгәч, әлбәттә, минем үземнең киләсем килде. Мәскәүдән кайтышлый Чаллыга мин монда инде сугылып китәргә булдым, чөнки бу залда сезнең утырасыны мин беләм бит инде. Кассир точка руга ачам да карыйм, әйме, менә бу урында бу кыз утырырга тиеш, бу урында менә бу җегет утырырга тиеш икәнен беләм, шулай бит ие. Шуңа күрә мин әйтәм, опа, кереп чыгыйм әле монда, туганнар түгәрәгенә дип. Һәм инде килгәч, мин сорыйм, әйтәм, нинди җырны җырлыйм? Айдар белән Алмаздан. Виталий Васильевич, әгәр дә мөмкин булса, Әнкәй гөлен җырла инде, диләр. Шуңа күрә, кадерле дуслар, алар әйткәч, инде аларның концерты шулай бит. Шушы залда утырган барлык әнкәйләрне дә, имеш, чын күңелдән алда торган әнкәйләр көне белән, гомумән, әйме, барыгызга да исәнлек, саулык, иминлек телим. Һәм инде, әлбәттә, белгән җирендә кушылып җырлап утырсагыз, сезнең теге иреннәрегезнең селкенгәнен күрсәм, әйме, Күзегезгә бераз гына яшьләр килгәнен күрсәм, әйме, ул миңа да теге яхшы тойгылар уятыр, яхшы яңа җырлар иҗат ителер. Шуңа күрә Мирхади Разов сүзләренә иҗат иткән минем көем Әнкәй гөле. Чит җирләрдә гомер кичерәбез, Тынгы бирми сагыш йөрәккә. Сагынганда гына карарсыз дип, Гөл җибәргән әнкәй бүләккә. Гөл җибәргән, гөл җибәргән әнкәй боекмагыз. Йөрмәгез диеп моңаеп, Авыр чакта киләм гөл каршына. Әнкәй карый сыман елмаеп. Гөл җибәргән, гөл җибәргән, әнкәй боекмагыз. Йөрмәгез диеп моңаеп, Авыр чакта киләм гөл каршына. Әнкәй карый сыман елмаеп. Әнкәй гөле һәрчак яшел килеш, Күз карасы кебек үлеп. Өебездә шушы гөлдән изге, матуррак әйбер тапмыйбыз. Гөл җибәргән, гөл җибәргән, әнкәй, боекмагыз. Йөрмәгез диеп моңая, авыр чакта киләм гөл каршына. Әнкәй карый сыман елмая. Гөл җибәргән, гөл җибәргән, әнкәй, боекмагыз. Йөрмәгез диеп моңая, авыр чакта киләм гөл каршына. Әнкәй карый сыман елмая. Чәчәк ата язлар җиткән саен, күңелләргә тула хәсрәт. Үзең кебек безгә бәхет биргән Гөлең өчен, әнкәй, мең рәхмәт. Гөл җибәргән, гөл җибәргән, әнкәй, боекмагыз. Йөрмәгез диеп моңая, авыр чакта киләм гөл каршына. Әнкәй карый сыман елмая. Гөл җибәргән, гөл җибәргән, әнкәй, боекмагыз. Йөрмәгез диеп моңая, авыр чакта киләм гөл каршына. Әнкәй карый сыман елмая. Әйдәгез әле, кадерле дуслар, әнкәйләрне искә төшерик әле. Чөнки алар безгә яшәү биргән, безне кеше иткән, алар һәрчак безнең белән калсыннар. Гөл җибәргән, гөл җибәргән, әнкәй, боекмагыз. Йөрмәгез диеп моңая, авыр чакта киләм гөл каршына. Әнкәй карый сыман елмая. Авыр чакта киләм гөл каршына. Әнкәй карый сыман елмая. Әнкәй карый сыман елмая. Әнкәй карый сыман елмаеп. Елмаеп. Бик зур рәхмәт, кадерле дуслар. Мин бу җырдан соң һәрвакытта да әйтә торган сүзләрем бар. Әнкәйләрне хөрмәт итегез исән, исән чакта дип. Әгәр дә инде алар безнең араларыбыздан китеп барганнар икән, сез аларның исемнәренә беркайчан да тап төшермәгез. Инде күреп торасыз, Алмаз белән Айдар чыгып монда теге дәртле җырлары белән сезнең әйтик, дәртләндереп тә җибәргән. Шуңа күрә мин дә аларга ияреп әйме шушы әйтик әниләргә багышланган җырдан соң, әлбәттә инде, шулай ук әни булган кешегә багышланган җырны җырласым килә. Ул да булса, Эй, Хәлимә, Хәлимә. Шулай бит. 95 елда язылгач бит инде ул, конечно, әни дә булгандыр инде, бәлки хәзер әби дә булгандыр, шулай бит ие. Шуңа күрә Мамадыш шагыйрәсе Нәкыя апа Йосыпова сүзләренә иҗат иткән көй, әлбәттә, минеке. 95 елның 9 маенда иҗат итеп, 10 маенда җырланган җыр. Рәхәтләнеп тыңлагыз. Эй, Хәлимә! Хәлимә! Сезнең куллар күрми төтен арасыннан. Эй! Йөрәгемне басар өчен гармун уйныйм һәр кичтә. Минем өчен бу дөньяда син генә бит фәрештә. Әй, Хәлимә, Хәлимә! җирдән ут чыгарам, бирмим сине Сәлимгә. Оп! Хе-хей! Сиңа дип атап утырткан Гөлләрем түтәл түтәл. Сине сөям, сине көтәм, кирәкми миңа бүтән. Әй, Хәлимә, Хәлимә, керсен минем хәлемә. Баскан җирдән ут чыгарам, бирмим сине Сәлимгә. Әй, Хәлимә, Хәлимә. Слова не знаем, да? О, как тяжело. Эй, молодец! Хоп! Әйдәгез әле, Алабуга мәдәният һәм сәнгать колледжының Кама таңнары бию коллективы. Хоу! Сиңа булган бүләгем, сөю тулы йөрәгем, тотып ал. Янсын әйдә синең өчен, ялкынына түзәрмен. Әй, Хәлимә, Хәлимә, керсен минем хәлемә. Баскан җирдән чыгарам, бирмим сине Сәлимгә. Ай, Хәлимә, Хәлимә, керсен минем хәлемә. Баскан җирдән чыгарам, бирмим сине Сәлимгә. Эй! Хәзер сарайда катып кул чабыйк менә бу яшьләргә, талантлы яшьләргә! Эй! Эй, Хәлимә, Хәлимә, керсен минем хәлемә. Баскан җирдән чыгарам, бирмим сине Сәлимгә. Әй, Хәлимә, Хәлимә, керсен минем хәлемә. Баскан җирдән чыгарам, бирмим сине Сәлимгә. Баскан җирдән чыгарам, бирмим сине Сәлимгә. Бирмим сине Сәлимгә. Виталий Агапов. Татарстанның халык артисты Виталий Агапов. Ну как, порох есть еще? Сездәге дәрт, Виталий Сүз Васильевич. таралып бетмәдем. Безнең Сезгә жарарга тырышып, әйе. Мен әйтәм, кересең дә әйтер, что-то дедушка затворил с нашей программой, дип. Шулай бит, әйе. Шуңа Шулай. күрә, молодцы, ну нормально, диме. Дәртле керәшен абзый, әйме. Виталий Васильевич, безне Айдар белән икебезне бергә кушсаң, и то мало будет әле. Бу хәтлем дәрт, бу хәтлем энергия. Әле Алла бирсә, эшләргә дә эшләргә, Алла бирсә, җырларга да җырларга, шулай бит? Сезнең моңыгыз бар, җырыгыз бар, уйнавыгыз бар. Сезгә әзрәк солидность җитми. Сезнең кебек. Солидность, әйе. Шляпа. Так что сезгә минем әйме, җырларыгыз әйдәң иҗат ителсен. Җырлавыгыз халыкка бүләк ителсен. Уйнавыгыз халык жаратып тыңласын. Һәм инде сезгә минем шикелле фигура. Киләчәктә. Солидность. Молодцы, иҗат уңышлары. Рәхмәт, Ай, рәхмәт, рәхмәт. Ай, ай. Айдар, Алмаз, Юнысовлар. Виталий Агапов, зур рәхмәт. Виталий Агапов. О-о. Болар минем чәчне тикшереп карамакчы булды. Чәч урынында, все нормально. Концертларга көтәбез. Әйбә. Рәхмәт сезгә. Шунда булып калыгыз. Оу! Зур рәхмәт. Зур Зур рәхмәт. Менә инде без программабызны Игезәкләр шоу дип атадык. Без инде бу проектны Уфада 2 ел элек уйлап тапкан идек һәм инде шушы проектка без талантлы игезәкләрне җыябыз. Һәм казанлылар сезгә дә әйтәбез, әгәр дә сездә, әгәр дә гомумән Татарстанда талантлы игезәкләр бар икән, сез аларны безгә күрсәтегез, таныштырыгыз әле. Бергәләшеп без матур проектлар эшләп, матур җырлар эшләп, Игезәкләр шоу балкысын әле Татарстанда, Алла бирсә, ярармы? Без дә рәхмәт. Бүген дә без сезгә игезәкләр алып килдек. Шундый дәртле, моңлы, яшь игезәк егетләр, каршы алыгыз алкышлар белән Айдар һәм Рөстәм Гобайдуллиннар! Берсе Ай, Айдар шулай ук. Берсе Рус, Рөстәм. Ай, Рус дип әйтәбез без аларны. Егетләр! Минем күңел зәңгәр болыт, ярып йөзгән ак җилкән. Җилкәннәргә җилләр кирәк, җил булып бит шул җиткән, җил булып бит шул җиткән. Учаклар ягу кирәкми, өшегән чакларында язлардан калган җылы бар. Синең карашларыңда учаклар ягу кирәкми, өшегән чакларында язлардан калган җылы бар. Синең карашларыңда. Давыллар булып кузгалма, канатыңны канатма. Алтын түгел, бәхет кирәк, яратам дип кабатла, яратам дип кабатла. Учаклар ягу кирәкми, өшегән чакларымда язлардан калган җылы бар. Синең карашларыңда учаклар ягу кирәкми, өшегән чакларымда язлардан калган җылы бар. Синең карашларыңда. Учаклар ягу кирәкми, өшегән чакларымда язлардан калган җылы бар. Синең карашларыңда учаклар ягу кирәкми, өшегән чакларымда язлардан калган җылы бар. Синең карашларыңда, синең карашларыңда, синең карашларыңда. Җылы алкышларыгыз өчен бик зур рәхмәт, Казан! Айдар белән Алмазга да бик зур рәхмәтләребезне әйтәсе килә. Алар белән без өченче ел бергә эшлибез. Аллага шөкер, алар белән эшләве бик тә җиңел, рәхәт һәм күңелле. Киләчәктә аларга иҗади уңышлар, үзләренең җырлары, моңнары белән бөтен кешеләрне сөендерсеннәр, һәрвакыт шатландырсыннар. Һәм инде шул хәтле талантлы егетләргә зур-зур үрләргә ирешергә насыйп булсын. Ә без инде сезгә өр-яңа җырыбызны тәкъдим итәбез. Наил Шәймәрданов көе, Светлана Шарипова сүзләре, Әти-әни, зур терәк. Бу дөньяны миңа бүләк иткән Әлдә сине бар әле әнкәем Бәләкәйдән көчле кулларыңны Тойган кешем син ул әткәем. Җанга рәхәт, тәнгә сихәт икән. Әнкәемнең йомшак куллары. Бер кайгысыз Шатлык куанычлы булсын иде гомер юллары. Яз җилләре кебек чәчәкләргә Миңа әткәй-әнкәй сулышы. Кочагыгыз хәвеф хәтерләрдән Саклап торган оҗмах куышын. Җанга рәхәт, тәнгә сихәт икән Әнкәемнең йомшак куллары. Бер кайгысыз, шатлык куанычлы булсын иде гомер юллары. Киңәшләре булулары белән Әткәй-әнкәй безгә зур терәк. Рәхмәт җиткерергә алар өчен Нибары бер җылы сүз кирәк. Җанга рәхәт, тәнгә сихәт икән Әнкәемнең йомшак куллары. Бер кайгысыз, шатлык куанычлы булсын иде гомер юллары. Бер кайгысыз, шатлык куанычлы булсын иде гомер юллары. Булсын иде гомер юллары. Айдар һәм Рөстәм Гобәйдуллиннар. Айрус. Айрусны биртәбез. Берсе Айдар, берсе Рөстәм. Кайсысы кем икәнен Ну, аларны, алар бигрәк ошашканнар. Без Алмаз белән бик ошашмаган бугай, әйме? Әй, ну аларны без менә ике ел бергә йөрибез, һаман аерып бетерә алмыйбыз. Ну берсенең миңе бар инде, ансы минем кебек шустеррак. Ансы Айдармы? Ансы Айдар, әйе. Әй, ансы Айдар. Әле Алла бирсә чыгырлар әле, аларның җырлары бар, иҗатлары алга барсын, уңышлар телибез. Һәм инде без әйтеп киттек, Башкортостаннан килдек дип. Һәм инде шушы программада, Игезәкләр шоу программасында гел игезәкләр генә булырга димәгән, үзебезнең дустыбызны да алып килдек. Ул да булса безнең якташыбыз, Дүртөйле кызы Лилиана Ирназарова. Лилиана Ирназарова! Зур рәхмәт, дуслар. Исәннәрмесез, хөрмәтле милләттәшләребез, кан кардәшләребез. Һичшиксез шатмын шушы сәхнәдә. Бүген якташларым, дусларым, бердәнбер игезәк тальянда да уйныйлар, баянда да уйныйлар. Шундый итагатьлеләр, гаиләләре бар, ике уллары үсә. Шундый тәрбияләнгән хатыннары бар һәм алар минем дус булуыма, бүген мин аларның шәхсән концертында чыгыш ясавыма һичшиксез шатмын. Уфа Казан бер урам диләр. Менә шушы урамны үткәндә, әй күңелле малай. Мин дә теге бөтен артистлар шикелле Татарстан, Башкортостан границасына басып, теге стелла янында фото төштем. Монысы беренчесе булды. Аннан бит инде ул теге знаменитый Мамадыш чокыры бар. Анда килеп туктадым. Ну теге шәп апалар анда, әйме? Машинадан чыгасың, бер адым ясыйсың, синең өчен сугыш башлана. Шуннан синең теге завоевателең, сине үз иткән янына барасың да, бездә Башкортостанда ат башы чаклы диләр. Манты ашыйсың. Аннары инде теге балык малай. Ну балык. Балык ашадым, исе килмиме? Мин теге якка өрәм, мәйтәм, если что, аңардан килә дип уйласыннар. Һәм инде чираттагы җырымны, дуслар, тагы да горурланып әйтәм, бу җырны миңа Алмаз белән Айдар яздылар. Мин аны инде үз итеп җырлап карыйм. Әгәр сезгә заманча, әле менә халык җырын җырлаган булса, мин үзем нормальный ул, теге заманчаны да җырлый беләм. Шуңа җырлап күрсәтәм, әгәр ошаса, миңа кул чапсагыз, миннән дә бәхетлерәк кеше булмый, дуслар. Киттек! Мин сине яраттым, мин сине сагындым, Гомерлеккә, җаным, гомергә. Күптән сине көтәм, сөюемне өтәм, Бер әйтәсе килә бу көндә. Килергән яныма, син минем җанымда, Йөрәгемдә утлар кабынды. Әче серләреңне йөргән юлларыңда, Мәхәббәттә утлар кабынды. Һәй, килергән яныма, син минем җанымда, Йөрәгемдә утлар кабынды. Әче серләреңне йөргән юлларыңда, Мәхәббәттә утлар кабынды. Һәй, һәй! Кемнәрне син күрдең, тормышыңда сөйдең? Әйтче әле зинһар син миңа. Мин иркәм, бәхетле, хәтта мең рәхмәтле шундый бүләк өчен Ходайга. Килергән яныма, син минем җанымда, йөрәгемдә утлар кабынды. Әйтче серләреңне йөргән юлларыңда, мәхәббәттә утлар кабынды. Ай, ай, Кемнәрне син күрдең, тормышыңда сөйдең, Күптән сине күзләп, сине күзләп. Әйдә бергә булыйк, мәхәббәтне саклыйк. Ой-ай, килергән яныма, син минем җанымда, Йөрәгемдә утлар кабынды. Эй, әйтче серләреңне, йөргән юлларыңда, Мәхәббәттә утлар кабынды. Һей, килергән яныма, син минем җанымда, Йөрәгемдә утлар кабынды. Һей, әйтче серләреңне, йөргән юлларыңда, Мәхәббәттә утлар кабынды. Һей, ай! Hey, hey, oh, ay, ay. Лилиана Ирназарова. Начос әйбәт булырга тиеш. Зур рәхмәт, дуслар. Алмаз Айдар Юнусовлар, рәхмәт. Гармунның кылы юк диләр, гармунда диләр телләр. Җанның да кылы юкласа, ник соң аны бар диләр. Уйна, гармун, уйна, әйдә, җанда хисләр уянсын. Әйдә, гармун, әйдә, уйна, хисләр дә куллансын. Җырлар тыңлап юансын. Уйна, гармун, уйна, әйдә, җанда Җанда хисләр уянсын. Әйдә гармун, әйдә уйна, хиссезләр дә куансын. Җырлар тыңлап юансын. Гармунны җырламый диләр, бик моңлы җырлыйласа. Һәрбер теле, һәрбер моңны җыр итеп җырлыйласа. Уйна гармун, уйна, әйдә, җанда хисләр уянсын. Әйдә гармун, әйдә уйна, хиссезләр дә куансын. Җырлар тыңлап юансын. Уйна гармун, уйна, әйдә, җанда хисләр уянсын. Әйдә гармун, әйдә уйна, хиссезләр дә куансын. Җырлар тыңлап юансын. Серле гармун телләреннән моңнар агылсын әле. Һәр кешенең җан кылына барып кагылсын әле. Уйна гармун, уйна, әйдә, җанда хисләр уянсын. Әйдә гармун, әйдә уйна, хиссезләр дә куансын. Җырлар тыңлап юансын. Уйна гармун, уйна, әйдә, җанда хисләр уянсын. Әйдә гармун, әйдә уйна, хиссезләр дә куансын. Җырлар тыңлап юансын. Уйна гармун, уйна, әйдә, җанда хисләр уянсын. Әйдә гармун, әйдә уйна, хиссезләр дә куансын. Җырлар тыңлап юансын. Уйна гармун, уйна, әйдә, җанда хисләр уянсын. Әйдә гармун, әйдә уйна, хиссезләр дә куансын. Җырлар тыңлап юансын. Әйдә гармун, әйдә уйна, хиссезләр дә куансын. Җырлар тыңлап юансын. Җырлар тыңлап юансын. Тальян алдым кулларыма, бер сыздырып уйнарга. Тальянымны юлдаш итеп урамнарны буйларга. Тальян нигә моңлы булган? Кем моңнар салган аңа? Эчендә моңы булганга, тальяным якын җанга. Тальян телләренә бассам, йөрәгемне ут ялмый. Тальян уйнаган егетләр, кызлар күңелен яулый. Уйна, тальян, өздер тальян, тарат моң зарларымны. Дуслар белән уртаклашыйк, бәхет шатлыкларымны. Эх, бер тальянда өздереп алыйк әле, бәлки сез биеп тә алырсыз. Биючеләргә дә кул чабып алыйк әле. Ат казанлылар кыздырдылар. Зур рәхмәт. Беләсез безнең тәмле тамак икәнне. Ох, менә бит Казан. Әйе, Флюра апа әйтә, бүген игезәкләрнең туган көне ди. Котлап кул чабып алыйк әле. Менә бит. Зур рәхмәт. Зур рәхмәт, бигрәк дулкынланып киттем. Чынлап та, зур рәхмәт әти-әниләргә иң беренчедән. Чөнки шушы тальян, баян моңына безгә мәхәббәт уятканнары өчен. Таныштырып китик әле. Без әйтеп киттек, Башкортостан егетләре, Уфа егетләре дип. Тумышыбыз белән без Илеш районы егетләре. Илеш районы ул Актаныш белән бер границада урнашкан, шуңа без әйтергә алабыз, яртылаш Татарстан егетләр, яртылаш Башкортостан егетләре дип әйтсәк тә була. Шулай бит? Бик матур туган ягыбыз, Илеш районын бигрәк яратабыз. Табигате бик матур. Урманнары, сулары. Авылыбыз бик матур безнең, шулай бит? Авылыбызның исеме дә бик матур. Череккүл авылыннан без. Русча ничек була әле? Русча Чудо озеро була. Менә шул Череккүл авылында туып үстек без. Шунсы кызыклы, безнең туган авылыбызга килеп кергәч, дүрт йорттан соң гына бишенче булып безнең туган йортыбыз урнашкан. Ул зур йорт кебек иде балачакта, хәзер кайткан саен бәләкәйләнгәннән бәләкәйләнгән шикелле. Шул йорт ике гаиләгә бүленгән. Безнең хәтта стена аркылы гына күршеләр дә игезәкләр иде. Бу чыннан да дөрес. Руслан белән Рөстәм бер яшькә генә бездән зуррак һәм Айдар белән Алмаз, дүрт игезәк малай уйнап үстек без зур ихатада. Элек теге койма бүлеш тә юк иде. Ничектер бер тату гаилә булып яшәдек. Әйе, тагын нәрсәсе кызык, аларның да әтисенең исеме Рәшит, безнең дә әтинең исеме Рәшит. Күз алдына китерегез. Күз алдына китерегез, ике Рәшит тәмәке тартып утыра ихатада һәм дүрт игезәк малай уйнап йөри. Әниләр генә аптырагандыр инде, кайда килеп эләктек без дип. Әле яңа гына күршеләр кайтты. Юлның икенче ягында йорт салып, Себердән кайтып яши башладылар Фикус абыйлар. Ул да инде авыл буйлап сөйләп йөри икән, ди. Ул әйтә, менә Рәшитләр янына яшәргә кайткан идек, кәҗә дә игезәкләр таба башлады, ди. Менә шундый серле урында безнең туган авылыбыз, туган йортыбыз. Чынлап та, рәхмәтлебез әти-әниләргә безне тудырып, шушы якты дөньяга яхшы тәрбия биргән өчен. Алар, Аллага шөкер, икесе дә исән-сау, шушы Черекүл авылында яшәп яталар. Һәрберебез дә әти-әниләргә рәхмәтлебез, бурычлыбыз шушы якты дөньяларда. Алар исән чагында аларны кадерләп, яратып, рәхмәт әйтеп яшәргә язсын. Амин. Шулай булсын, әйе. Киләсе җырны әти-әниләргә багышлап яздык. Ярый әле әти-әни бар дип атала. Әти-әниләргә бер мәдхия булып яңгырасын бу җырыбыз. Кирәк түгел алтын көмеше дә, Читтә торсын барлык байлыклар. Ишек ачып өйгә кайтып кергәч, Ярый әле әти-әни бар. Әни булган йортның бәхете зур, Әти анда олы бер терәк. Бу дөньяда авырлыклар күрми, Яшәр өчен безгә сез кирәк. Әни булган йортның бәхете зур, Әти анда олы бер терәк. Бу дөньяда авырлыклар күрми, Яшәр өчен безгә сез кирәк. Шат елмайган алар йөзләреннән Юкка чыга ару талулар. Сый хөрмәтле өстәл яннарында Ярый әле әти әни бар. Әни булган йортның бәхете зур, Әти анда олы бер терәк. Бу дөньяда авырлыклар күрми, Яшәр өчен безгә сез кирәк. Әни булган йортның бәхете зур, Әти анда олы бер терәк. Бу дөньяда авырлыклар күрми, Яшәр өчен безгә сез кирәк. Иң кадерле, иң газиз әтиләребезгә, әниләребезгә бер кул чабып алыйк әле. Рәхмәт йөзеннән, хөрмәт йөзеннән яңгырасын бу алкышлар аларга. Ходай сезгә озын гомер бирсен, Урап үтсен иде кайгылар. Безнең өчен догаларда булган, Ярый әле әти-әни бар. Әни булган йортның бәхете зур, Әти анда олы бер терәк. Бу дөньяда авырлыклар күрми, Яшәр өчен безгә сез кирәк. Әни булган йортның бәхете зур, Әти анда олы бер терәк. Бу дөньяда авырлыклар күрми, Яшәр өчен безгә сез кирәк. Бу дөньяда авырлыклар күрми, Яшәр өчен безгә сез кирәк. Әти-әни безгә сез кирәк. Әти-әни безгә сез кирәк. Безне фотога төшерегез әле игезәкләр белән. Рәхмәт, кызлар. Исемнәрегез ничек? Эльвира, Эльмира. Рәхмәт сезгә, зур рәхмәт. Чынлап та, рәхмәт әти-әниләргә, тагын нәрсә өчен, алар инде без укыган вакытта, мәктәптә укыган икенче класста, алар безне музыка мәктәбенә бирделәр. Район үзәгенә, баян классына. Шул инде теге мәктәптән соң без ике ел безне әти үз машинасы белән йөртте музыка мәктәбенә. Район үзәге 10 километр гына иде безнең авылдан. Аннан соң инде Соңнан без дәресләрдән кул күтәреп попуткага чыгып, үзебез йөри башладык. Хәзер шуннан бирле без баяннарыбызны беркайчан да онытмыйбыз, үзебез белән йөртәбез. Баяннарыбызны да хәзер үзебез белән алып килдек. Әйе, син дә баяныңны алып чык әле, мин сөйли торам. Шулай итеп, бала чакта истә калган безнең картәтиебез баянда матур итеп уйный иде, безнең картыебыз җырлый. Аңлыйсызмы картый белән картәтәй дигән сүзне? Сездә дәвәти диләр, дәвәни диләр. Ярар, аңлагач яхшы инде. Шуннан без картәтигә карап соклана идек, каян чыга микән бу моң дип. Ул безнең кызыксынганны күргәч, үзенең яшел гармунын безгә бүләк итте дә, Менә, улларым, өйрәнегез, дип. Шуннан инде шул бер яшел гармунның бер ягыннан мин тартам, икенче ягыннан Айдар тарта. Бер гармунны икегә бүлеп бетерә идек. Сугышып, талашып бетә идек шуның өчен. Хәзер бит инде яшьләр теге айфон, телефон, Нәрсә, планшет өчен сугышалар? Ул заманда үзегез беләсез, бернинди интернет та юк иде. Шул бер яшел гармунда уйнарга өйрәнер өчен Айдар белән без талашып-сугышып үстек. Ну, талашып-сугышып ук түгел инде. Менә нәрсә истә. Безнең баянда уйнаганны авылдашлар белеп калгач, безне бәләкәй чакта, белек, бәләкәй чактан бирле туйларга чакыра башладылар. Ә менә күз алдына китерегез, зур абыйлар, апалар янында ике ун яшьлек малай утырып тора башлады. Э, шул вакытны бик матур җыр җырлыйлар иде. Хәзер сезгә шуны ишеттерәсе килә. Кулъяулыгым икәү иде, берсе суларга акты, Мәдинә гөлкәем, берсе суларга акты, бәгырькәем. Мәдинә гөлкәем, берсе суларга акты, бәгырькәем. Икебезне ике якка тормыш дулкыны какты, Мәдинә гөлкәем, тормыш дулкыны какты, бәгырькәем. Мәдинә гөлкәем, тормыш дулкыны какты, бәгырькәем. Синең хакта серләремне сөйлим таң җилләренә, Мәдинә гөлкәем, сөйлим таң җилләренә, бәгырькәем. Мәдинә гөлкәем, сөйлим таң җилләренә, бәгырькәем. Әйдәгез әле булмаса тагын бер биеп алыйк әле. Ярар, монсында утырып кына биедегез инде. Эй! Мин сагынып хатлар яздым. Синең исеңдә дә юк, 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 юк. Эх, Мәдинә. Мәдинә гөлкәем, синең исеңдә дә юк бәгырькәем. Мәдинә гөлкәем, синең исеңдә дә юк бәгырькәем. Мәдинә гөлкәем, синең исеңдә дә юк бәгырькәем. Әллә залда Мәдинәләр дә бар име? Кычкыра башладылар. Бармыни? Уфадан Мәдинәләр бармыни? Кая сез? А? Хәзер бөтенесе дә Мәдинә була башлады инде монда. Передайте, пожалуйста. Ох, сезме Мәдинә? Стәрлетамактанмы? Эх, якташларга кул чабып алыйк әле. Рәхмәт. Э, шулай, ну, Мәдинләр бик елмаеп торасыз, әллә элекке вакытлар табыннар искә төште, юкмы? Теге э, элек теге баянга рәхәтләнеп туган көннәрен, туйларын үткәргәннәр. Хәзер генә ул тамада чакыралар да беттек китте шуның белән, шулай бит? Без инде Алмаз белән бер табын табында җырлый торган бер җыр яздык. Ул инде туган көннәрдә дә җырлап була, туйларда да җырлап була бу җырны. Безнең халыкта шундый матур әйтем бар. Котларга торганда бик э, шундый торалар да кунаклар, шундый әйтем әйтәләр. Гомерегез булсын бәхетле, бәхетегез булсын Гомерле, әйе. Менә бит бик матур әйтем. Без дә шул матур сүзләргә җыр иҗат иттек. Кемнең шушы көннәрне туган көннәре булган, юбилейлары булган, туй көннәре булган, сезгә багышлана. Казан тамашачысына багышлана. Гомерегез булсын бәхетле, бәхетегез булсын! Ел артыннан еллар үтсә дә, гомер йомгакларын сүтсә дә, күңелегез калсын яшьлектә, гомер урталары җитсә дә, гомерегез булсын, гомерегез булсын, гомерегез булсын, бәхетле, бәхетегез булсын, бәхетегез булсын, бәхетегез булсын, гомерле, гомерегез булсын, гомерегез булсын, гомерегез булсын, бәхетле, бәхетегез булсын, бәхетегез булсын, бәхетегез булсын, гомерле. Дусларыгыз, якыннарыгыз Сезне һәрчак хөрмәт итсеннәр. Туар таңнарыгыз үткәннән Бәхетлерәк булып килсеннәр. Гомерегез булсын, гомерегез булсын, гомерегез булсын, бәхетле, бәхетегез булсын, бәхетегез булсын, бәхетегез булсын, гомерле. Гомерегез булсын бәхетле, бәхетегез булсын! Өйрәнеп утырыгыз, туган көннәрдә, бәйрәмнәрдә җырларга бик кирәкле җыр була бу. Багышлана бүген тик сезгә ихлас сүзләр, матур бүләкләр. Киләчәктә тормыш юлында көчләр бирсен шушы теләкләр. Бергә! Гомерегез булсын, гомерегез Бәхетегез Бәхетегез булсын! Гомерегез булсын, гомерегез булсын, гомерегез булсын, бәхетле, бәхетегез булсын, бәхетегез булсын, бәхетегез булсын, гомерле, гомерегез булсын, гомерегез булсын, гомерегез булсын, бәхетле, бәхетегез булсын, бәхетегез булсын, бәхетегез булсын, гомерле, бәхетегез булсын, бәхетегез булсын, бәхетегез булсын, гомерле. Гомерегез булсын бәхетле, бәхетегез булсын. Амин, шулай булсын. Никадәр түзәргә кирәк Кайда син кайда Китеп югалдың Сөюем газап Тылсымлы күзләргә карап Җанымны өттең Син әсир иттең Кайда, кайларда Син югалдың сөйгән ярым Мин сине эзлим Кайда син, кайда Кайда, кайларда Син югалдың сөйгән ярым Мин сине эзлим Кайда син, кайда Хисеңне аңла, йолдызга һәм айга кара, исеңә төшәр йокысыз төннәр. Үзәкне өзәр, күпмегә бу йөрәк түзәр, тик сине эзләп үтәдер көннәр. Кайда, кайларда син югалдың, сөйгән ярым, мин сине эзлим. Кайда син, кайда? Кайда, кайларда син югалдың, сөйгән ярым, мин сине эзлим. Кайда син, кайда? Казан, сез кайда? Кайда, кайларда син югалдың, сөйгән ярым, мин сине эзлим. Кайда син, кайда? Кайда, кайларда син югалдың, сөйгән ярым, мин сине эзлим. Кайда син, кайда? Кайда, кайларда син югалдың, сөйгән ярым, мин сине эзлим. Кайда син, кайда? Сез монда икән, Казан! Бик зур рәхмәт. Инде безгә бик күп сораулар бирәләр. Сез игезәкләр, сез өйләнгәнме, юкмы дип сорыйлар. Әйтергә микән, юк микән? Әйттеммени? Әй, Аллага шөкер, Аллага шөкер, икебез дә гаиләле, өйләнгәнбез. Менә әйтеп китим әле, Алмаз Татарстан кияве. Яр Чаллы кияве. Әйе, Айдар Башкортстаннан алды инде, Уфаның көньягыннан алды. Монда якташлар күп, Башкортстанлылар күп, әйе. Чыннан да, без бик бәхетле. Әле кичәгенәк кенә кебек Уфа сәнгать академиясендә, общежитиедә күрше кызларына чәй эчәргә генә кереп йөри идек. Алар белән өйләнешеп тә беткәнбез. Икебезнең дә, Аллага шөкер, малайлар үсеп килә. Вакыт шулай сизелмичә үтә бит инде ул. Менә малайлар дигәннән, минем хатын авырга узгач, башта уйлап йөрде, игезәкләр түгел микән дип. Шуннан УЗИга баргач кына тынычланды. Халык уйлый бит инде, үзләре игезәк булгач, хатыннары да игезәк булырга тиеш, балалары да, әти-әниләре дә, күршеләре дә. Ну, безнең почти шулай. Безнең малайлар икесе игезәк кебек. Аларның аралары яшь ярым гына, йөгереп йөрсәләр, Алла бирсә, менә теге бер караганда бер-берсенә ошап торалар. Элек менә безне дөньяга китергәндә әти белән әни безнең игезәк икәнен вообще белмәгәннәр. Нинди белү инде, анда авылда бернинди УЗИ да юк, бернәрсә дә юк. Шулай итеп, Айдар дөньяга килгәч, врачлар кайтып киткәннәр. Шуннан соң 10 минуттан соң гына мин чыга башлаганмын. Айдар көтелгән бала, мин сюрприз булганмын. Әй, бонус, роддомнан, әй, акция, скидка. Менә шулай. Тормыш иптәшләренә кайтып кайтканда менә шулай безнең алар тормышны аңлап торалар, чөнки без бер өлкәдә, сәнгать өлкәсендә, алар театр өлкәсендә, без ерак китмәгәнбез, музыка. Биш ел үткән икән. Уйлап караган идем, быел хатын белән торганга 5 ел узган, сизелмичә дә вакыт уза икән. Ул гастрольдә йөреп 5 елга тулган микән, юк микән? Әле 5 ел торып та нормально кайтып кешечә талашкан да юк әле. Әй, хатыннарыбызга исән Алла ярдәм бирсен инде. Көтеп торалар, алар да безнең өчен борчыла. Киләсе җырны без безнең тормыш иптәшләренә багышлап, гомумән багышлап яздык. Син өйрәттең мине яратырга дип атала. Син өйрәттең мине яратырга, Син өйрәттең мине яшәргә. Мин бәхетле һәр көн саен сиңа, Сине яратам дип дәшәргә. Мин бәхетле һәр көн саен сиңа, Сине яратам дип дәшәргә. Син өйрәттең мине яратырга, Бар нәрсәгә ихлас карарга. Бу дөньяның бөтен матурлыгын Синең күзләреңнән табарга. Бу дөньяның бөтен матурлыгын Синең күзләреңнән табарга. Син өйрәттең мине яратырга, Туры юлдан тигез атларга. Бу тормышның бар мәгънәсен тоеп, Мәхәббәтне бергә сакларга. Бу тормышның бар мәгънәсен тоеп, Мәхәббәтне бергә сакларга. Син өйрәттең мине яратырга, Син өйрәттең мине яшәргә. Мин бәхетле һәр көн саен сиңа, Сине яратам дип дәшәргә. Мин бәхетле һәр көн саен сиңа, Сине яратам дип дәшәргә. Син өйрәттең мине яратырга, Син өйрәттең мине яратырга. Монысы Айдарның гаиләсе, минеке Уфада калды. Чөнки мин 3 яшь тулгач тормыш иптәшем эшкә чыкты, шуңа күрә алар сезгә кайнар сәламнәр җибәрделәр. Бик зур рәхмәт гаиләләребезгә. Шулар дип яшибез инде, зур рәхмәт. Менә Казанга килгәч, сорап китик әле. Сез авылны яратасызмы? Ничек авылны яратмаска инде, әйме? Менә мин үзем дә авылны бик яратам. Вакыт булган саен кайтырга тырышам. Рәхәт бит инде ул, менә бигрәк тә җәй көне авылга кайтулары. Эй, нәрсә бар инде шул авылда? Көне-төне эш, цивилизация дә юк, телефон да җыйнап тотмый бит. Ә шәһәрдә рәхәт. Нәрсә эшлисе килә, шуны эшлисең. Телефон всегда доступен, кибетләр, матур итеп ясалган парклар. Нинди, Шулай бит? нинди парклар сөйлисең син? Менә авылга кайтасың инде, үзе натуральный парк. Чыгасың, саф һава. Нинди саф һава? Авылда хайван белән тирес исе килә бит анда. Нәрсә сөйлисең син? Печән исе килә. Менә җәй көне әйме, иртән торасың, печәнгә китәсең, печән чабып алып кайтасың, сыерны ашатасың, астын җыештырасың, кич белән савасың да, аннан сепараттан чыгарасың шул сөтне, икенче көнгә свежий каймак белән чәй эчеп җибәрәсең. Менә шуннан да тәмле нәрсә юк. Шулай бит? Бик кул чабасыз. Бер каймак ашар өчен көне-төне эшләргә кирәк. Ә шәһәрдә магазинга чыктың да алдың ун минутлык эш. Син нәрсә сөйлисең? Менә җәй көне авылда бакчага чыгасың. Рәхәтләнеп тамагыңны туйдырып керәсең. Бушка. Ә син шәһәрдә бер тиен акчасыз урамга чыгып кара, нинди тамак туйдыру урыныннан да кузгалып китәлмисең. Юк, минемчә, барыбер шәһәр матуррак. Шәһәрнең урамнарыннан да бит кыйммәтле машиналар йөри. И, хәзер авылда да кыйммәтле машиналар йөри, хәзер нәрсә? Трактор белән комбайнмыни? Ә син комбайнның күпме торганын беләсеңме? Иң кәмендә 10 миллион. Андагы Мерседеслар, Ланд Крузерлар читтә торсын. Син ашыкмый тор әле авылны хурларга. Менә бит авылга кайтасың, кич утырулар, гармун тартып йөрүләр таңга кадәр. Ә шәһәрдә гармун тартып йөреп буламы? Юк, була, конечно, шәһәрдә дә гармун тартып була. Шулай бит. Була пычагым утыртып куерлар. Утырырсың анда КПЗда полицейскийлар белән җырлап. Юк инде, менә шәһәр дә начар түгел, ярар. Но авыл барыбер матуррак. Бабайлар бит белмичә генә әйтмәгәннәр, шәһәрдә эшлә, авылда тор дип. Ярар, что-то кызыктырдың әле син. Әйдә, авылга кайтып килик. Авылымның тузанлы юлларын Кайтып узар идем мин тагын. Шул юлларда калган бала чагым, Шул юллардан үткән яшь чагым. Шул юлларда калган бала чагым, Шул юллардан үткән яшь чагым. Тузан гына димә шул юлларда, Эзем калган гомер эзләре. Үттек кышын, карга чума-чума, Бата-бата, үттек көзләрен. Үттек кышын, карга чума-чума, Бата-бата, үттек көзләрен. Авылым юлы безне ераклардан Тартып торган тамыр шикелле. Шул юллардан киттек еракларга, Шул юлларга тагын кайтырбыз. Шул юллардан киттек еракларга, Шул юлларга тагын кайтырбыз. Туган йортка илтә шушы юллар, Әткәй, әнкәй көткән өемә. Барсын гына иде дә бу гомер, Әткәй, әнкәй булган көенә. Барсын гына иде дә бу гомер, Әткәй, әнкәй булган көенә. Авылым юлы безне ераклардан Тартып торган тамыр шикелле. Шул юллардан киттек еракларга, Шул юлларга тагын кайтырбыз. Шул юллардан киттек еракларга, Шул юлларга тагын кайтырбыз. Алла бирсә, авыл урамнарыннан чыгып, Казан урамнарына урап кайтырбыз. Авылым юлы безне ераклардан Тартып торган тамыр шикелле. Шул юллардан киттек еракларга, Шул юлларга тагын кайтырбыз. Еракларга, шул юлларга тагын кайтырбыз. Шул юллардан киттем еракларга, шул юлларга тагын кайтырмын. Шул юлларга тагын кайтырбыз. Зур рәхмәт, хөрмәтле казанлылар. Менә авыл турында җырлап үткәч, без Айдар белән икебез йөрибез һәрвакытта игезәкләр икәү генә. Ә, тагын да безнең бер өченче игезәк, өченче игезәгебез бар бит әле. Ни өчен дигәндә, без менә Череккүл авылында туып үсеп, Югары Яркәйгә район үзәгенә музыка, музы, мәктәп, музыка мәктәбенә йөри идек. Анда инде безнең өченче игезәгебезне табып, ул җырга укыды, без баянга укыдык. Шуннан башлап, бер ун яшьтән башлап, бүгенге көнгә кадәр чын дуслар булып, кайда гына барсак та, бер-беребезгә ярдәм итеп, бер-беребезгә киңәшләр биреп, сәнгать өлкәсендә, сәнгать юлында бергә өчебез менә барабыз, шулай бит? Әйе, ул инде безнең белән Уфада да училищеда укып, ул Казан сәнгать институтын тәмамлады. Хәзер инде ул буйга үсте, без өч игезәк түгел, ул абзый кебек. Каршы алыгыз, моңлы тавышлы дустыбыз Айдар Ракипов! Бик күп конкурслар лауреаты. Айдар. Без туганбыз бит бу дөньяга Сөелеп һәм сөелергә Безгә бүләк итеп бирелгән Тормышка гел сөенергә. Алтын кояшның, көмеш айның Нурларына төренергә. Тулысынча мәхәббәтнең Ирегенә бирелергә. Мәхәббәт, әлдә син бар, син булмасаң киң, дөньялар тар, саф хисләр күңелне үстерә, яшәргә көч бирә. Яратам туган илемне, иң газиз туган җиремне. Һәр авазы да җырлап торган моңлы туган телемне. Җырлыйм әле зур мәдхия, эчкерсез саф мәхәббәткә, иң җылы мөнәсәбәткә, тик шул илтә бит бәхеткә. Мәхәббәт, әлдә син бар, син булмасаң киң, дөньялар тар, саф хисләр күңелне үстерә, яшәргә көч бирә. Хәерле кич, хөрмәтле безнең инде көтеп алган тамашачыларыбыз. Беренчедән, сезгә зур рәхмәт әйтәсем килә, Алмаз һәм үземнең якташларым Алмаз һәм Айдарны иҗатын битараф булмаганыгыз өчен һәм инде шушы залга килгәнегез өчен сезгә мең рәхмәт, рәхмәт зур иттереп. Алмаз белән Айдар сөйләп китте инде, без Авылдашлар дип әйтсәк тә ялгышмасмын. Нәрсә теләсем килә сезгә? Тормышыгызда һәрвакытта да тугры һәм чын дусларыгыз булсын. Әйдә, әйдә. Рәхмәт ди. Кайда гына барсак та, һәрвакытта да бер-беребезгә ярдәм итәбез. Аларга инде чынлап та зур рәхмәт. Һәм чыннан да инде яраткан җырларымның берсен сезгә бүләк итәсем килә, аның авторлары, үземнең якташларым, чын дусларым, автор-башкаручылар Айдар һәм Алмаз Юнысовлар иҗат иткән, үзләренең сөйгән ярларына язылган җыр булса да, бүгенге көндә җырлау бәхете миңа насыйп булды. Залда утырган барлык гүзәл затларга бүләк итеп яңгырасын яраткан җырларымның берсе, Син, син, син. Шомыртларак чәчәк аткан чакта Очраттым мин сине. Гүзәл матурлыгың, зифа буең белән Әсир иттең син мине. Йөрәгемнең янулары син, син, син. Күңелемнең яралары син, син, син. Күзләремнең каралары син, син, син. Төннәремнең ал таңнары син, син, син. Сине генә уйлап үтә минутларым, Сине генә сагынып. Очрашырга бергә барган чакта Көтеп алам зарыгып. Йөрәгемнең янулары син, син, син. Күңелемнең яралары син, син, син. Күзләремнең каралары син, син, син. Төннәремнең ал таңнары син, син, син. Синең гүзәллегеңә сокланып, матурым минем диеп, сине генә уйлап таңнар ата, бәхеткәем син минем. Йөрәгемнең янулары син, син, син. Күңелемнең яралары син, син, син. Күзләремнең каралары син, син, син. Төннәремнең ал таңнары син, син, син. Йөрәгемнең янулары син, син, син. Күңелемнең яралары син, син, син. Күзләремнең каралары син, син, син. Төннәремнең ал таңнары син, син, син. Төннәремнең ал таңнары син, син, син. Син, син, син. Син, син, син. Айдар Рәфиков. Алмаз Юнысов. Айдар Юнысов. Ике Айдар. Зур рәхмәт. Алмаз Айдар Юнысовлар. Бик зур рәхмәт. Дуслар, син Айдар. Айдар Рәфиков. Ә хәзер сезгә таныш булган яшь егетләрне чакырабыз. Айруслар, Айдар һәм Рөстәм Гобәйдуллиннар! Көчле алкышлар белән каршы алың әле. Егетләр! Халкы белән гөл бакчасы безнең ил. Һәркем өчен кояш көлә, наз өләшә искән җил. Һәркем өчен кояш көлә, һәркем өчен кояш көлә. Наз өләшә, наз өләшә, наз өләшә искән җил. Татар, башкорт, удмурт, мари, урыс, чуваш бар чакта. Безгә дуслык җылы бирер утлар сүнмәс учакта. Татар, башкорт, удмурт, мари, урыс, чуваш бар чакта. Безгә дуслык җылы бирер утлар сүнмәс учакта. Табын тулы милли ашлар, берсеннән берсе тәмле. Безнең көннәр тугры булган, чын дуслык белән ямьле. Безнең көннәр тугры булган, безнең көннәр тугры булган. Чын дуслык, чын дуслык, чын дуслык белән ямьле. Татар, башкорт, удмурт, мари, урыс, чуваш бар чакта. Безгә дуслык җылы бирер утлар сүнмәс учакта. Татар, башкорт, удмурт, мари, урыс, чуваш бар чакта. Безгә дуслык җылы бирер утлар сүнмәс учакта. Дус туганнар булып бергә хезмәт юлын үтәбез. Дәртле бию, моңлы җырлар белән бәйрәм итәбез. Дәртле бию, моңлы җырлар, дәртле бию, моңлы җырлар белән бәйрәм, белән бәйрәм, белән бәйрәм итәбез. Татар, башкорт, удмурт, мари, урыс, чуваш бар чакта. Безгә дуслык җылы бирер утлар сүнмәс учакта. Татар, башкорт, удмурт, мари, урыс, чуваш бар чакта. Безгә дуслык җылы бирер утлар сүнмәс учакта. Татар, башкорт, удмурт, мари, урыс, чуваш бар чакта. Безгә дуслык җылы бирер утлар сүнмәс учакта. Татар, башкорт, удмурт, мари, урыс, чуваш бар чакта. Безгә дуслык җылы бирер утлар сүнмәс учакта. Татар, башкорт, удмурт, мари, урыс, чуваш бар чакта. Безгә дуслык җылы бирер утлар сүнмәс учакта. Татар, башкорт, удмурт, мари, урыс, чуваш бар чакта. Безгә дуслык җылы бирер утлар сүнмәс учакта. Безгә дуслык җылы бирер утлар сүнмәс учакта. Утлар сүнмәс учакта. Бик зур рәхмәт. Бик зур рәхмәт. Килә җырыбыз Айдар һәм Алмаз Юнусовлар иҗат иткән җыр Би йолдызлар. Безнең җаннан агыла көйләр, ага көйләр айның янына. Ай белән бөтен күк бии, йолдыз сүнсә йолдыз кабына. Төндә дими, сонда дими, күктә йолдызлар бии. Би, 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 йолдызлар. Йөрәкләрдә эреде бозлар. Бездә кайнар мәхәббәт. Би, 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 йолдызлар. Йөрәкләрдә эреде бозлар. Бездә кайнар мәхәббәт. Безнең җаннан агыла көйләр, ага Ага көйләр кызлар янына. Ай белән сылулар бии, Берсе китсә, йөзе табыла. Кайтам дими, калам дими, Чибәр сылулар бии. Би, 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 йолдызлар, Йөрәкләрдә эреде бозлар. Бездә кайнар мәхәббәт. Би, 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 йолдызлар, Йөрәкләрдә эреде бозлар. Бездә кайнар мәхәббәт. Би, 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 йолдызлар, Йөрәкләрдә эреде бозлар. Бездә кайнар мәхәббәт. Би, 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 йолдызлар, Йөрәкләрдә эреде бозлар. Бездә кайнар мәхәббәт. Бездә кайнар мәхәббәт. Өзелеп яратуны, янып көюемне сизмисең син һаман үзеңдә. Яуладың, яуладың йөрәкнең түрен, син минем күңелдә иң татлы серем. Яуладың, яуладың йөрәкнең түрен, син минем күңелдә иң татлы серем. Көннәрем көн түгел, төннәрем төн түгел, тынычлыкны минем урладың. Хисләрем буталды, вакытлар тукталды, яуладың йөрәкне, яуладың. Яуладың, яуладың йөрәкнең түрен, син минем күңелдә иң татлы серем. Яуладың, яуладың йөрәкнең түрен, син минем күңелдә иң татлы серем. Очрашу көтәргә, газапка түзәргә, билгесез шул күпме калганын. Син мине күрмисең, тик шуны белмисең, никадәр йөрәкнең янганын. Яуладың, яуладың йөрәкнең түрен, син минем күңелдә иң татлы серем. Яуладың, яуладың, син минем күңелдә. Яуладың, яуладың йөрәкнең түрен, син минем күңелдә иң татлы серем. Син минем күңелдә иң татлы серем. Шулай итеп, күтәренке кәефне дәвам итик әле. Дискотеканы дәвам итик әле. Киләсе җыр сезгә чакырып, дискотекага чакырып, биергә чакырып. Сезгә Ал чәчәкләр өзәм, юлларыңа тезәм, җыям җирдә кадерен белеп. Кил инде, кил инде, кил инде, иркәм. Мин сине, мин сине һаман да көтәм. Сөю бит ул җаным мәңгелек. Яшик җирдә кадерен белеп. Сөю бит ул җаным мәңгелек. Яшик җирдә кадерен белеп. Кил инде, кил инде, кил инде, кил. Кил инде, кил инде, кил инде, кил. Кил инде, кил инде, кил инде, кил инде, кил инде, кил инде, кил. Айдар Юнусов. Алмаз Юнусов. Зур рәхмәт, дуслар. Без инде сезне дуслар дияргә була бит инде, әйме, хәзер Казан дуслары бүген дуслаштык. Бөтен мәшәкатьләрегезне калдырып, бүген безнең белән булганыгыз өчен без инде тагын бер кат сезгә рәхмәтләр укыйбыз. Һәм инде Казан тамашачы бүген тәүге тапкыр беренче концертыбызда безгә илһам биргәнегез өчен, безне канатландырганыгыз өчен без сезнең алдыгызда баш иябез. Мәңгегә дуслар булып калыйк. Дуслар! Булыйк бергә! Дусларның була төрлесе. Иң якыннары, иң кадерләре яннарыбызда булсын. Бергә булыйк, Казан! Дуслары була, дуслары була, дуслары була төрледән. Чын дуслыкны ни дисәң дә, көтеп булмый һәркемнән. Дуслары була, дуслары була, дуслары була, ярдәмче. Авыр хәлдә калсаң әгәр, ярдәм итә алар гел. Дуслар, дуслар, якын дуслар, һәр чак якында булсын. Дуслар белән күрешкәндә күңел шатлыкка тулсын. Дуслар белән күрешкәндә күңел шатлыкка тулсын. Дуслары була, дуслары була, дуслары була, эчкерсез. Дуслары белән сикәлтәле, байтак юллар үттек без. Дуслары була, дуслары була, дуслары була, гомерлек. Дуслары белән уйламыйча, утка суга керерлек. Дуслар, дуслар, якын дуслар, һәр чак якында булсын. Дуслар белән күрешкәндә күңел шатлыкка тулсын. Языласы җырлар алда, җырлыйсы җырлар алда. Ходай безгә насыйп итсен, килергә сезнең янга. Җырлыйк әле җырларны, күтәреп күңелләрне. Бергәләшеп узыйк әле бу матур гомерләрне. Җырлыйк әле җырларны, күтәреп күңелләрне. Бергәләшеп узыйк әле бу матур гомерләрне. Үкенечләр калмасын, ла, йөрәк бушка янмасын. Уйный-уйный гармуннарда, кул бармаклар талмасын. Уйныйк әле көйләрне, күтәреп күңелләрне. Бергәләшеп узыйк әле бу матур гомерләрне. Уйныйк әле көйләрне, күтәреп күңелләрне. Бергәләшеп узыйк әле бу матур гомерләрне. Биегән чакта өздереп, ут чыксын сәхнәләрдә. Җылы истәлекләр калсын, бер сагынып сөйләргә. Биик әле биюләрне, күтәреп күңелләрне. Бергәләшеп узыйк әле бу матур гомерләрне. Бергәләшеп узыйк әле бу матур гомерләрне. Языласы җырлар алда, җырлыйсы җырлар алда. Ходай безгә насыйп итсен, килергә сезнең янга. Җырлыйк әле җырларны, күтәреп күңелләрне. Бергәләшеп узыйк әле бу матур гомерләрне. Җырлыйк әле җырларны, күтәреп күңелләрне. Бергәләшеп узыйк әле бу матур гомерләрне. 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 Зур рәхмәт! Казан тамашачысы! Бүген бергә безнең белән булганыгыз өчен. Без ихлас күңелдән үзебезнең җырларыбызны, моңнарыбызны сезгә бүләк итәргә тырыштык. Һәрберегезгә зур рәхмәт! Сәхнәдә булган артистларны таныштырып үтик әле. Безнең музыкантларыбыз. Вадим Багаутдинов, баянчы. Уфа. Марсель Шамсутдинов, Казан гитара. Зур рәхмәт. Бэк вокал кызларыбыз Алина Сафина. Алина Сафина, Диля Булатова. игезәгем, талантлы, концертта яңгыраган 50 процент җырлар авторы, калган 50-се минеке, җырчы композитор Алмаз Юнусов! Һәм сез, Казан! Гомерегез булсын бәхетле! Бәхетле!